эшкә кулы янса, Өстарган бу дилер, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Ачкыч карта. Менә Евгений Евгеньевич чәйнигез эшли. О, рәхмәт. Хәзер чәй эчеп алырга да ярый. Монда шәй юк. Ярый. Лиза кайдан бары балам? Ачкыч! Евгений Евгеньевич, ачкычны оныттыгыз. Евгений Евгеньевич, ачкыч! Симка, ачкыч менә бу. Менә ачкыч. Бу ниндидер карта. Бу шул ачкыч инде. Ачкыч карта дип атала. Кодлы йозакны ачар өчен сез берничә саннан торган код җыясыз. Ул саннарны хәтердә сакларга туры килә. Әгәр сезнең ачкыч картагыз бар икән, кодны хәтердә калдырасы юк. Ул картаның электрон хәтерендә саклана. Картаны йозак янына китерәсе генә. Әлбәттә, ул йозак гади генә түгел. Акыллы, ягъни картадагы кодны укый белә торган булырга тиеш. Код дөрес булса, йозак ачыла. Лиза кайым, сездә чәй бармы? Әлбәттә, Евгений Евгеньевич. Рәхмәт. Берсен алыймчы. Hey, лаборатория ачкычын онытканмын. Үзегезне биреп тормассызмы? Тик кайтарырга гына онытмагыз. Әлбәттә инде. Я, Лиза. Миндә чәй бар. Евгений, су кайнап чыкты. Бик әйбәт. Та. Чәй. Туктагыз. Мин нәрсәдер үземнең ярдәмчемә вәгъдә иткән идем. Үзеннән сорагыз. Дөрес. Мин хәзер. Ачкыч! Икәү булды инде. Лиза кайым. Мин сезгә нәрсәдер вәгъдә иткән идем. Ачкычны кайтарырга. Әйе, менә, дөрес. Хәзер. Ул тегендә калды. Катышкыч, хәзер лабораторияга ничек эләгергә инде? Бар инде бер усул. Ләкин ул яшерен. Сез 1-2 минутка чыгып тора алмассызмы? Хезмәттәш, профессор, миңа сезнең ярдәмегез кирәк иде. Ачкычны эштә онытып калдырганмын. Әйе, күрәм. Нишләргә соң? Уйлап карарга кирәк. Уйлап торасы да юк. Ачкычны ишек астыннан гына шудырып чыгарырга кирәк. Булыр микән соң? Әйе, әйдәгез. Эй, ничексез? Ай, сез миңа дәштегезме? Әйе, юк, Лиза кайым, сезгә түгел. Ой, авыр! Игорь кая китте? Ай! Игорь кайдадыр уйлап утыра. Ул һәр вакыт эшлисе урынга уйлап утыра. Суга бирдек. Уңга бирдек. Ноник булдырасың? Кем белән сөйләштегез сез? Беләсезме? Ай, нәрсә бу? Кайда? Нәрсә? Кара син аны. Әйдәгез тагын бер. Әнә, карагыз. Бума, бу телекинез. Акыл кеше ярдәмендә әйберләрне күчерү. Гаҗәеп кеше. Бу да акыл кеше ярдәмендәме? Нәрсә, ишекме? Инде. Сез даһи кеше. Евгений Евгеньевич Чудаков талантлы галим, фиксиләрнең күптәнге дусты. Ул һәр вакыт фиксиләргә булыша. Фиксиләр аңа профессор Чудаков үзенең лабораториясендә фиксиләргә мәктәп оештырырга рөхсәт бирде. Мәктәп өчен моннан да яхшырак урын табу кыен. Экспертиза ясатыр өчен бөтен шәһәрдән лабораторияга әйберләр алып киләләр. Компьютер, телефон, йорт җиһазлары, ризык, уенчыклар. Профессор Чудаков аларның барысына да экспертиза ясый, ягъни җентекләп бирә, тикшерә. Аның өчен лабораторияда күп төрле җайланмалар, эш кораллары бар.
Профессор Чудаков бик башлы, ләкин бик таркау кеше. Фиксиләрсез аңа бик авыр булыр иде. Рәхмәт, дусларым. Коткардыгыз. Ачкыч картаны ишек астыннан шудырып чыгаруны син куйлап тапты. Тик ишек мин ачкычны алган шуга ачылды. Сәер. Бер дә сәер түгел. Мин ачтым аны. Ничек итеп? Йозак эченә кереп, эшләү тәртибен аңладым да. Тидиш. Бай вакыт эшкә тотынганчы башта уйлап бетерү файдалырак. Киләсе дәресебезнең темасы башта уйлыйбыз, аннары эшлибез. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә